Хәерле сәгатьтә, хөрмәтле җыр-моң сөюче тамашачыларыбыз. Барчагызны ямьле яз мизгелләре белән тәбрикләп, чын күңелдән музыкаль котлаулар программасын башлыйбыз. Тәүге котлау хатыбыз 2-5 билгесен билгеләүче хөрмәтле юбилярыбыз Халисә Мөхәммәд Хәбиб кызы Маткуловага яңгырый. Ямьле табигатьле Тыпый авылында якты дөньяга килеп, бүгенге көндә югары Яркей авылында матур гомер кичерүче кадерле кызым, апабыз, туганыбыз Халисә Мөхәммәд Хәбиб кызы Маткулова 19 апрель көнне үзенең якты гомер бәйрәмен 55 яшьлек юбилейын каршылый. Без барлык туганнары аны шушы һәрбер кешенең гомерендә бер була торган бәйрәме белән чын күңелдән котлыйбыз һәм иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Дөньяның бар матурлыгын, сәламәтлекнең корыч-тайын, гомернең озынын, бәхетнең чиксезен, дөньяның барлык шатлыгын, аклыгын, изге уй-хыялларыңның тормышка ашуын телибез. Алдагы тормышта җизнәбез киявем Альберт Сабирян улы белән пар канатлы булып, бер-берегезгә куаныч, терәк булып, кызларыгызның шатлыкларын күреп, туганнар дусларыңның җан җылысын тоеп, озын-узак яшәргә язсын. Безнең кадерле туганыбыз 1965 елның 19 апрелендә ямьле табигать кочагында урнашкан Илеш районының Тыпый авылында Сиражия һәм Мөхәммәд Хәбибнең тату гаиләсендә 4нче бала булып дөньяга килә. Бәхеттән читтән эзләми туганыбыз. Тормыш иптәшендә туган авылында очрата. Авылның иң уңган, иң асыл егете Маткулов Альберт Сабирян улы белән кавышып, югары Яркәйдә дөнья корып яши башлыйлар. Гаиләләрен түгәрәкләп мәхәббәт җимешләре, кызлары, йолдызлары Ирина белән Альбина дөньяга килә. Ике кызларын да җил яңгыр тидерми, яхшы итеп тәрбияләп үстереп, укытып, олы тормыш юлына аякка бастырдылар. Бүгенге көндә икесе дә гаиләле. Олы кызлары Ирина Мәскәү шәһәрендә, төпчекләре Альбина Уфа шәһәрендә яшиләр һәм уңышлы эшлиләр. Аллага шөкер. Кадерле туганнарыбыз, барыбызны да сокландырып дөнья көтәләр. Йорт җирләре матур, тормышлары түгәрәк, кунакчыл капкалары һәр вакыт ачык. Туганыбыз Халисәнең кулыннан килмәгән эше юк. Ходай Тәгалә аңа хатын-кызларга хас булган барлык сыйфатларны да мулдан өләшкән. Үзе чибәр, үзе уңган, бар эшнең дә остасы ул. Гөлләр тама аның кулларыннан. Пешергән ризыклары телеңне йотмалы була. Үстергән гөл чәчкәләре күзләрнең явын алып тора. Йортлары чисталыктан, пөхтәлектән балкып тора. Рәхмәт, кадерлебез, изгелекле, улы йөрәкле, туган җанлы, ярдәмчел, кешелекле булганың өчен. Безнең һәрчак якты йөзең, ихлас күңелең, тәмле аш суларың белән каршы алганың, акыллы киңәшләр биргәнең өчен. Алдагы көннәрдә дә безне шулай аралаштырып, очраштырып торучы изге юллар бер качанда üzülмәсен иде. Якты дөньяларга сөенеп, гомернең кадерен белеп кенә, исәнлек, саулык белән шулай киләчәктә дә бергә озын-узак еллар гомер итәргә. Беребезнең шатлыкка беребез куанып, дөнья мәшәкатьләрен уртаклашып, гөрләтеп яшигәле. Сабый чактан хезмәттә булып, күпме түктең беләк, җан көчен. Бүген дөнья 2-5 белән бәяләде хезмәт җимешен. Юбилейдә нәрсә теләсәк тә алыштыра алмас саулыкны.
Аллах насип етсен имәндәй нык, қоқшамаслык, саулык, байлыкны. Кияү жизни белән тигезлектә яшә, сыгылмый мең гомер тауына. Балаларың, барлык туганнарың куандырсын тагын да. Бәйрәмнәрең кабатланып торсын, сүтелгәндә гомер йомгагы. Туганлыкны саклап, бергә каршылык без килер елларны. Мин изге теләкләр белән сине яратып, Тыпый авылында яшәүче әнисе, энесе Фәвиз, килене Айгөл һәм кече туганнары Лилия, Артем, Айнур. Хөрмәтле Халисә Мөхәммәд Хәбиб кызы, матур гомер бәйрәмегез котлы булсын. Киләсе һәр көнегез бүгенгедәй ямьле, өметле, бәхетле булсын. Бүгенгедәй кадерле кешеләрегез белән туган һәр якты көнгә сөенеп, тормыш матурлыгын күреп, тоеп, гомерегезнең һәр мизгеленең кадерен белеп, исән-имин яшәргә язсын. Туганнарыгыз сайлаган җырдагыча яшәгез җирдә бүгенгедәй көлеп, гомернең кадерен белеп. Bugün tağı bir yıl üstele Üste Xuday bəxit büyüp Qayğı hasretinə üstəmə Yaşa jirdə bugün gedəyik gedib Yaşa rəxət qayğı bilmədə Ғəmlər bidəl bik təğaziz Bik təğaziz Bik qadirli günə kimgədə Başkalarını özüne dinleme Yaşa jirdə bugün gedəyik gedib Yaşa rəxət qayğı bilmədə Ғəmlər bidəl bik təğaziz Bik təğaziz Bik qadirli günə kimgədə Ғəmlər bidəl bik təğaziz Bik təğaziz Bik qadirli günə kimgədə Kadirligine gümürünün Unut eli ağır şakları